Казанда bir юлы 4 яңа трамвай маршруты барлыкка килә. Хәрәкәт составының соны да арта. Шәһәр халкына һәм кунакларына нинди уңайлыклар булдырыла, хәбәрчебез белеште. Россиядәге иң озын маршрут. Казанлылар арасында популяр булган 5-нче трамвайга ярдәмчеләр арта. Иң күп пассажир йөргән участокка яна бер маршрут, 10-нче трамвай стәле. Тимер юл вокзалыннан Глазунов урамына кадәр барлыгы 25 трамвай йөри. Расписание шулай итеп төзелгән. 5-нче маршруттан 1, 10-чедән 2 трамвай уза. Составлар шулай чиратлашып йөри. Бу участокта трамвайлар арасындагы интервал 4-5 минутка кадәр кими. Шул рәвешле без вагоннар күбрәк булыр дип өметләнәбез. 2 июльдән Казанда bir юллы 4 трамвай маршруты ачыла. Барлыгы 8 маршрут була. Беренче трамвай Каравайдан Елга портына кадәр йөри. Элек ул төп тимер юл вокзалына кадәр генә бара иде. Каравайдан Химиклар урамына 8-нче маршрут йөри. Пассажирлар аз булу сәбәпле, әлеге юнәлешкә 6 вагон гына җибәрелә. Тимер юл вокзалыннан Вахитов мәйданына кадәр дә пассажирлар аз. Биредә 17-18 минутлык интервал белән 3-нче трамвай йөри. 2-нче трамвай вокзалдан Елга портына кадәр. Аны 4 елдан соң тыргызганнар. Ул 1-нче трамвайга юнәлешне киметергә тиеш. Шул юнәлеш буенча көн саен кичке сәгать 5-тән Түбәттәй экскурсия вагоны йөри. 45 минут эчендә шәһәр тарихын белеп кенә калмыйча, азык-төлек җыелмасы да алырга мөмкин. 4-нче һәм 6-нчы трамвай маршрутлары үзгәрми. Транспорт картасы белән берлектә бер трамвайдан икенчесенә күчеп утыру тарифы кертелә. Ул 1 сәгать буенча гамәлдә була. Шушы вакытта трамвайдан трамвайга чикләнмәгән санда күчеп буша йөргә мөмкин. Ягъни бер тапкыр 31 сум түләп, пассажир төрле маршрутка күчә ала. Трамвайдан трамвайга бушлай күчеп утыру өчен билгеле бер тарифлы транспорт картасы гына кирәк. Аны картаны тулыландыру пунктында яңартырга мөмкин. 8 трамвай маршруты хәрәкәтенең тулы схемалары мэрия сайтында күрсәтелгән. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.